Казан сөйли. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Без бүген сезгә Әлмәт татар драма театрының Аяз Гыйлаҗев драмасы буенча куелган Әткәй җырлый да, җылый да дигән спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Авансценада Фәүзия. Мин сезнең белән кабат очрашуыбызга шиксез шатмын. Иң бәхетле көне безнең куанышы, сөенече белән уртаклаша алуыбызга шатмын. Бүген Әсфан кайта. Шибәркүлгә кайта. Минем яныма кайта. Хәтерләсәгез, мин Әсфанны шал кушаматлы бандит тузагыннан юлып айырып алган идем. Һәм ул бандит безгә үч итеп мине яралап качуга төгәл 3 ел вакыт узды. Без бу 3 елда да Әсфан белән бик күп хатлар алыштык. Больницадан чыккач та мин тагын Әсфан янына барып кайттым. Бу юлы бер ялгызым гына бардым. Хәтерләсәгез, мин һаман Шибәркүлдә укытам. Һаман Кәбирләрнең класс җитәкчесе. Хәтерлисез микән? Кәбир ул 5нчедә укыган чагында кызлар чәчен тартып интектергән укытучыларның сүзен тыңламыйча аларның җилекләренә үткән кире малай Гөлҗамал апаның төпчеге. Ташбаш иде. Ә хәзер үзгәрде малай. Нык үзгәрде. Шибәркүлдә калам, комбайнчы булам ди. Авылга да әйбәт җегетләр бик кирәк. Тагын бер әйбәт җегет. Минем Әсфаным кайта. Сөенеп туя алмыйм. Әсфан туып үскән урамнарга карыйм да, күңелем якты нур белән тула. Әнә Кәбир үзе дә килә. Кәбир! Акыллым бирекелче! Бирекел акыллым. Не кушасыз? Фәүзия апа! Кәбир акыллым, бүген Фәүзия апаң шатлыгын аңлыйсыңмы? Әсфан абыйың кайтасын ишеткәнсеңдер инде. Ишетмичә, Фәүзия апа. Гайса бабай безнең эштә өй буенча шөнәйтеп йөрде. Кайтам дигән телеграммасын алдык ди. Шулай, Гайса бабаң куанычның кадерен белә ул, Кәбир. Сагындырып килгән куанычның бәһасе юк. Фәүзия апа, куанмыйча. Рәхмәт акыллым. Телеграммасы бар, Кәбир, бүген кайтам дигән, тик менә ничек кайтырын гына ачыклап әйтмәгән. Аңламадым, Фәүзия апа. Табышмак, самолет белән кайтамы, әллә поездга утырамы, су юлы белән кайтуы да ихтимал. Самолет белән кайта ул! Мин үземдә шулай дим, акыллым. Белеп булмый. Әгәр Әсфан абыйың су юлы белән кайтса, димәк ул авылга нәкъ сезнең учтан керә дигән сүз. Кәбир, зинһар күз кылап куй, ярыймы? Ул күренү белән тиз үк миңа хәбәр ит. Булды, Фәүзия апа. Ә мин югарышта аэропорт юлында көтәрмен, ярыймы? Фәүзия апа, хәзер. Нәрсә булды, Кәбир акыллым? Фәүзия апа, ә мин Әсфан абыйга эндәшермен мусың? Эндәшмичә, эндәш. Ә мин аңа ни диярмен икән, Фәүзия апа? Син акыллым. Каршысынан чыкта, менә Әсфан абый, Кәбир дигән җегет мин булам диген. Ә ул миңа ни дияр? Ә ул сөенер, Кәбир. Саумы Шибәркүл җегете Кәбир дип сине кочаклап алыр. Алай димәсе? Дияр, Кәбир. Сагынып кайтса, шулай дияр. Әгәр бик сагынса. Ярый, Фәүзия апа. Хәзер үк мин иптәш булаларчы. Әсфан абый каяктан кайтып төшсәне, сезгә хәбәр итәргә тырышырбыз, әм Фәүзия апа. Ярый, акыллым. Мин киттем, Фәүзия апа. Ярый, үскәнем. Үш акыллым. Авыл урама. Гайса бабай йорты.
Егеті болдық, сынатымадық, сыр бермәдік ятларға. Кирәкі шапты, яуға шаптық, сикіріп мініп атларға. Эх, яш шақлар, дәртлі қанатлы шақлар, бір көте болып ұшқан шақлар, қызларыны қышықан шақлар. Бір көте болып ұшқан шақлар, қызларыны қышықан шақлар. Жарлайсың ма сен айтам? Ер кішінің қолына өткен балта кіргеш, көңілі ойнап алмай болмай екен қаршық. Қолыңа өткен балта келіп кіргеш, сен енді йорт тирәсін нығырақ қараштар. Бәй, әлі кешегінек кіне бұ қиматақтан қақшанлап қана тұра еді. Бүгін бүтіннен келе бұқ шыққан. Құдайым, қопқанға жерге ауышқан түгілмі? Рәшәтке тақтасын, мен қайырдым. Әстағфирулла. Қопқаны да мен ашылмай тұрған иттім. Тағын сол яғыннан тұрған. Бүгінгі күн. Дәшмә қаршық, шәпшімә юққа. Көрінді мұны, көрінді. Таңнан тұрып іш табалмыша ерей. Утын уақланмаған. Бүгінгі жетерлік. Мұншаңа су ташылмаған. Бір кірге жетерлік. Бүгінгі күн біләгіне іш бітәміней. Қунақлар келер, балалар қайтыр. Шәпшімә дем юққа, дәшмә. Қима тақталарын қоқшанап тұрғанда неше кетіп дәшмем демен сеңа. Бүгінгі күн біләгіне ешемәкші боласың мәлі. Алдаға күн бар? Сен малай қайтуға не әзірлесің? Бәріш, не болсын, шулпалы бәліш? Олым, шулпалы бәлішні бек ярата тұрған еді. Бәліш, тапқансың сый. Сенің сыйың бек қатардыр енді. Мен аңа іш әзірлейм, іш. Йортқа, негізге еш қожа қайтам. Қапқаның салынғанын көрір ме, юк мы? Қима тақтасының қопқан абайлар ма? Мұншаға су жетер-жетмәсігін түшінір ме, юк ма? Мұнда қаршық бәліш ашатып қына малайны сынап болмай, валлахи дейм. Міне, шалғы әзірләп қойдым. Шүкісін де яқшылап, орман жағындағы әрәмі аланларында пішән білден, шапсан шуны яқшылап, мен көзәтіп тұрмын. Бұйыл қолдан іш кете қаршы. Қиманы рәтләсін, бас түбәсін сүтіп япсын. Әмен аңа ансын алай ішлі, мұсын бұлай ішлі деп, үйретіп кіне тұрмын. Бір уақытта колхоз ішіне де үлгірсін. Йорт ішлерін ұнытып та бітіргендір енді. Яқлама түпшегіні, яқлама. Исіне түшсін үшін, әмі ішіне әзірләп тұрам аңа. Көзі еленсін. Бәр-екі атына рәхәтләніп ял итер Аллахы бұйырса. Аллада ғыл-ғыл сенің яқлығына болмас. Бүгіннен ішке тұтыныр. Дәшмә қаршық, бәліш ашатып малайын сынап болмай. Дұрыс, бәліш та сый. Әмі мен бұйырғанда сен дәшмей шерек тұрырсың. Яны? Ол бұ көрінмеймі? Көрінсәмі. Нешлер едің? Ауылның екі шынада іштірлік етіп қайта бір қышқыр едім. Сен тентәкні тыңлап тұрған мен шулер. Бәй, Фәузия қызым қойда ері екен? Фәузия да ерімей, шүкір. Нешлей, сен айтам? Күтә ол, күтә. Мәне, көрдің мә? Менім сөзім үстін шықты ма? Келінің етіп бітірдің енді деп меннен күлген едің мә? Келінім болашақ Аллахы бұйырса. Өз янымдағы яратқан қызым болашақ. Қойта! Қойта! Сәмән өтке отырып қойта! Параходқа отырса не дерсің?
Алма кебек кыз җанатып көтеп торганда проходка утырып маташамысың син әйтәм. Пароход тәрәзәсе янына утырып, терсәген яңагы астына куеп, Идел буйларының искиткеч матурлыгына сыкланып карап кайта ул. Самолеттан ни күрәсең? Син сугыштан кабык арбага утырып кайткан идең. Исән кайту кыйбат, исән кайту. Кара әле, син әйтәм. Ник телеграммында анык кына әйтеп әйтмәде икән, ә? Балаларга үз акылыңны биреп булмый. Әллә соң мин әйтәм, без белмәгән бер исәбе бармы? Тагын бер рәшәткәңне кайырып ташлармын. Әстәгъфирулла. Тагын нигә? Фәүзиянең Шибәр күлдән китәр исәбе сизелмәй. Шундый кыз көтеп торганда, төньяк көтөктән, җәһәннәмнән үрмәләп кайтырсың. Шулай да син әйтәм. Шу, машина. Үтеп китте. Кара әле, син әйтәм. Кыз мичә гына тыңла. Әллә нигә күңелемдә шом тора. Кайырам. Тәки тагын кайыртасың берсен. Жүләрлән әйдә, жүләрлән. Җырлап юан, каршы. Син әнә җырлап юанасың. Синең дә күңелең тыныч түгел. Күрәм, безнең беребезнең дә җаныбыз тыныч түгел. Кунактан кайтмый шул. Төрмәдән кайта. Шуңа күрә Фәүзия кызым да җанына урын таба алмыйча йөрий. Егеті булдық, сынатымадық, сір бермәдік ятларыға. Кирәк шақтыға яуға шаптық, сикіріп мәніп атларға. Эх, яшақлар, ирті қанатылы шақлар, бір көті болып ұшқан шақлар, қызларны қошықан шақлар, бір көті болып ұшқан шақлар. Кызларны кышкан шаклар. Гайса бабай киреп китә. Урамда Кәбир белән Сөнгать күренә. Фәүзия апа. Каясың бу Фәүзия апа? Кәбир! Кәбир! Яра бошма инде Кәбир. Кәбир, Фәүзия апа кайда микән? Нишләп бүдә утырсын ди ул бүген? Бар киреп чык. Саңида түгел демиш. Олай да киреп чык. Миңа бик кирәк иде ул. Миңа да бик кирәк иде ул. Кара әле, мондый чакта аяк астында буталып җөрмәд син җегет. Сине дә бик көтеп тормыйлар ахырсын гатабый. Иләренә керергә шүрлисең. Кулагыңны бирәм малай. Клапны бирганнары бар инде син гатабый. Күз бары бер күрә. Җитте. Әнә ишел кайтып килер. Өйдә түгел дип әйтмәдемме? Мәңге тугрысынга туз. Тукталып Кәбир, син соң нишләп монда? Фәүзия апа, югарышның Габдиви кызы Мәликә апа кайткан. Самолетта очкан. Әсфан абыйны күрмәдеңме дип сорадым да, юк диде. Рәхмәт акыллым, ишеттем. Менә шундый эшләр тугрысынга дус. Димәк, ул самолетта түгел. Минем Шаллыга китеп барыш Фәүзия. Пристанга. Мине дә чакыруың булдымы бу? Бер апам бар минем. Бәхетсез апам. Моңарчы исемен телгә аласым килмәгәнгә сөйләмәдем. Кияүләр дә алыштырып карады, шәһәрләр дә алыштырды. Тик берсеннән дә уңмады. Кияүнән дә, шәһәрнән дә. Бүген көндә кияү дә юк. Торыр урыны да. Һөнәр дә эште тугызлы. Сөнгать, син мине кичер. Бүген бәхетсезләр турында тыңлыйсым килми. Фәүзия апа, мин хәзер ни эшлим соң? Син нишлисеңме? Менә мин нишлим, Без нишлибез. Иңә кайт, Кәбир.
Миңа кайтмаска кушылган. Әсфан абыйга минем дә кирәк булуым бар, сүздә булырга тиеш. Ярый, акылым. Барсын, бар, кайт, ярыймы? Үзем дә каршы алырмын абыеңны. Көтәр юлларыбыз кимеде, Кәбир. Әсфан абыең кайту белән безгә кунакка киләме? Ярый, Фәүзия апа, мин киттем. Бар, акылым, бар. Я, син нәрсә, Кәбир, бар, акылым. Минем дә шул турыда киңәшергә дип килү иде, Фәүзия. Һәм бәхетсез апаң турында сөйләргә керештеңме? Нигә соң син менә мин нәкъ Әсфанны көтеп торган вакытта гына ул бәхетсез апаң турында сөйләргә ниятләдең? Нигә соң син аны элек бер дә телгә дә алмаган идең? Мин сине ярата идем, Фәүзия. Беләм. Тугры дустым. Яраткан кешеңә бәхетсезлектәр турында сөйләсе килми. Бәлкем шуңа күрә дә минем телемдә апама урын булмагандыр. Ачулы идем мин аңа. Мин аны онытырга тырыша идем. Бәхетсезләрне онытырга ярамый, Сыңгат. Бәхетсезлек бит ул мәңгелек кунак түгел. Ул үзе гаепле. Әйдә бәхәсләшмик. Сөйләшербез әле, ярыймы? Апаң турында да сөйләшербез. Мин кирип өйдә хәлне генә белеп чыгыйм да. Өйдә генә каршыласаң, ярамаганмы? Юк, Сыңгат. Мин аның каршысына чыкмыйча, аны көтеп каршы алмыйча, аның белән бергә булмыйча булдыра алмыйм. Син аңлыйсыңмы, Сыңгат? Аңлыйм, Фәүзия. Һәм сокланам. Аңламаслык булсаң, сиремне уртак итеп торыр идемме? Йомышым шул гына. Апам кайта, бүген. Кунаккамы? Кунакка гына булса, мин сиңа белдереп тә тормас идем. Мин аңа соңгы вакытларда байтак хатлар яздым. Сине ныграк белгән сайын, хатлар ешайды. Бик яхшы авылга, яхшы кешеләр яна юлыктым дип, шатлыгым белән дә уртаклаштым. Хәбәре килде. Инде төплән алсам, синең янда мин дә калыр идем дип язды. Бик яхшы. Әлегә менә шул. Машина әзер. Әйдә, пристаньга бергә барабыз. Юк, Сыңгат, юк. Нинди саф, керсез кеше син, Сыңгат. Танышканнан бирле миңа гел яхшылык кына теләдең. Һәм һәр вакыт иң кирәк чакта гына килеп чыга торган сизгер тугры дустым минем. Менә бит теге вакытта, теге бандит пычагыннан яраланып, шушы ишек алдында ятып калганда син килеп чыкмасаң, ярамны бәйләп машинаңа утыртып больницага илтмәсәң, тәүлекләр буенча Мәдәния әбине алыштырып янымда утырмасаң, белмим, менә мин хәзер синең каршыңда басып тора алыр идем микән? Әйе, Сыңгат, син бу юлы да бик вакытлыдыр. Әсфан чыннан да су юл белән кайтыр. Тик мин генә икеләнәм. Куркам мин, Сыңгат. Нәрсәдән куркасың, Фәүзия? Теге бандит һаман шушы тирәдә чуала кебек. Ул да бит Әсфанның кайчан кайтасын белә, Сыңгат, белә һәм әлбәттә сагалыйдыр. Күптән түгел генә балалар белән урман кырыеннан узып барам. Агачлар арасында нәгъаның шәүләсе чагылып киткән кебек булды. Тагын бер чакта районда сабан туе көнне каршыма нәкъ ул килә. Күтәрелеп карасам, тагын ул булып чыкмады. Нигә ачык кына әйтеп язмаган инде? Әсфан кайтып кергәнче күңелемә тынычлык таба алмам, ахрысы, мин, Сыңгат. Беләсеңме? Бөгелмәгә машина җибәрик. Каршыларга иптәшләре белән Кәбир барсын. Ә син минем белән Чаллыга пристаньга китерсең. Булай, Сыңгат. Чаллыда Әсфанны син очратсаң, син алып кайтырсың. Танырсың. Иң чибәр, иң тыйнак җегет шул булыр. Мин биредә генә калыйм инде. Мәдәния әби белән Гайса бабайны да ялгыз калдырасың килми. Яхшы. Алып кайтырмын. Ә син, Сыңгат дус, апаң белән әдәпле бул. Бәхетсез дип аның үзенә дә әйтмә, башкалардан да әйттертмә, кирәкмәс. Яхшы дустым. Әйтмәм. Тик ул да әйттермәсен. Их, Сыңгат, Сыңгат. Кемнең бу бәхетле дөньяда бәхетсез исеме тагып йөрисе килсен? Агроном Сыңгат булдымы ул? Әйе, шул иде, Гайса бабай. Әйбәт, әйбәт. Төпле егет. Әйе. Ни сөйләнгән була? Ерактан апасы кайтырга тиеш икән. Шулай озаклап апасы турында сөйләдеме ул сиңа?
Юк, Гайса бабай, без апасы турында гына сөйләшмәдек. Шулайдыр. Тагын ни дигән була? Апасы торырга ук кайта икән. Алай. Гайса бабай, нидәндер шикләнәме? Бәпкә үстергәндә чыпчыкта бөркет булып күренә бит кызым. Хараплар гына булдык. Нәрсә булды, Мәдәни әбей? Беттек. Я инде Мәдәни әбей. Мишкә утырткан бәлешем тишелеп аккан. Син тишелеп аккансың монда карчык. Улын ярата дип шулпасын күбрәк салып җибәргән идем шул. Бердә борчылма, Мәдәни әбей, борчылма. Ул бәлешне самолетта кайтырга тиешле Әсфан өчен ясаган идең, ә хәзер пароходта кайтырга тиешле Әсфан өчен бәлеш ясыйбыз. Әйбәт, Гайса бабай. Әйдәгез. Бәлеш тишелү бер дәйбәткә түгел инде ул кызым. Тагын бер кыйматактаны каер быргытам. Аның шул үчекләшүдән башка бер эше дә юк инде. Ник син кермисең нияткәсе? Керәм. Тишелеп акмасын өчен бәлешеңне саклап торам. Әйдә кызым, әйдә. Син дә Фәүзия, әйдә. Әйдәгез, әйдә. Керәм дидем ичендә. Әйдә, Гайса бабай, эшкә тотыныйк. Як-ягына каранып, шал керә. Нигә һаман кайтып җитмәде икән ул, Шама белән күптән авылда булырга тиеш иде. Очрашасы иде хәзер. Бүген юк. Шал юкка чыга. Караңгы төшә. Җәйге төнне әйтер идем. Бер яктан шәфәк кызыллыгы бетеп җитми, икенче яктан алсу таң ата башлый. Төне җылы, Гайса бабай. Бар, Фәүзия кызым. Ял итеп ал, йокла. Юк, Гайса бабай, аз гына торам әле. Юл кешесенең ни булмас дисең. Шулай. Бар җирдә безнең сыман көтәләр мәллә аны. Билик булмагандыр. Иртәнге кояш кебек кайтыр да керер. Бар да шулай булыр, Гайса бабай. Ышанам. Тик менә нигәдер сыңгатта кайтып җитмәй. Башсыз малай. Тәки барыбызның кытын алып, йокысыз калдырды бит. Ана, тагын берсе йөрий. Йокла диләр сиңа. Качты шул йокы. Качты. Саклап торып йоклатмыйчы булмас сине. Әйдә качык, әйдә. Бәлешем тишелеп аккач юк. Эшем жу итеп киткән иде аны. Я инде Мәдәни әбей. Әйдә Фәүзия кызым, син дә кер. Барыгыз бар, Мәдәни әбей, сез керә торыгыз, мин хәзер керәм, ярыймы? Керә торыгыз.
Фәүзия, әле генә сезнең ишек алдына кем чыгып китте? Беркем дә чыкмады. Ничек? Әле күземә генә күрендеме? Алҗадым. Машина утына эләгеп, кемдер кыймаша бакчага сикергән кебек булды. Соң беркем дә юк. Син нәрсә Сөнгать? Әсфан кайтмадымы ни? Апаң кайда? Кайтмады, апа. Әсфан да юк. Фәүзия, утырып тор. Хәзер мин сиңа башында сөйләп бирәм. Тагын килдеме бәла? Әйе. Килде Фәүзия. Шул чал белән очрашкан мәллә Әсфан. Сөйлә тизрәк. Әсфанны колга алганнар. Ничек кулга алганнар? Син нәрсә? Ялган. Ялгыш, син алдаганнар, җегет. Гөлйөземне беләсең син. Аның янына милиция кергән идем, шунда ишеттем. Асфан белән очрашырга теләдем, күрештермәделәр. Нидә гаеплиләр аны? Гоголь урамын беләсеңдер. Ин кырыйды. Шуннан ашхана янынан Москвич машинасы урлап киткән. Шал белән очрашканнар мәллә дип кутым калмады. Москвич машинасы бу бит көлке. Моның булуы мөмкин түгел, Сөнгать. Мин дә ышанмадым. Машинам төзекме? Аңладым. Ярый, Сөнгать. Үзе кайтып җитә алмаган икән. Без аны алырга барабыз. Фәүзия, картлар. Дөрес әйтсәң, көн кояшны ничек каршыларлар, әйтми китсәң, тагын шәфкатьсезлек, мәрхәмәтсезлек булыр. Яхшы. Үзем белдерәм. Юк, ярамый, Сөнгать, ярамый. Ярамый. Гайса бабай улы өчен һаман көнләшә һәм чыдамаслар да. Мәдәни әби булай да дару ичеп кенә түзе әйтми торык. Без аның Әсфанны юлып алып кайтырбыз. Белмим. Син нәрсә, Сөнгать? Юк, син әллә чынлап торып шикләнәсеңме? Юк, шикләнмим, Фәүзия. Тик алай җиңел уйлама. Әсфан 2 тапкырга ипләнгән. 6 ел төрмәдә утырып чыккан кеше. Андый кеше икеләтә. Эшләтә шик уята. Менә шуңа күрә дә беренче адымыннан ук мин аның янәшәсендә булырга омтылган идем дә, Сөнгать. Их, дөньяга якты күз белән карап яшәүләргә ни җитә. Тик барбер мин аңа ышанам, Сөнгать. Аңлыйсыңмы? Ышанам, үземә ышангандай ышанам. Әйдә, тугры дустым. Әйдә. Милиция бүлегендә тикшерүче бүлмәсе. Димәк, сез дөрес һәм ачык күрсәтмә бирүдән баш тартасыз. Нигезсез гаепләнүне мин кабул итмим. Сез үзегезне гаепсез дип саныйсызмы? Гаебем юк. Яңадан шуны ук башлыйбызмы? 100,000 тапкыр кабатласагыз да мин үз сүземдә калам. Әйе, 21 июньдә поезддан төштем, 6 вагоннан. Бөгелмәдән рейсовый автобус белән үзебезнең районга кайттым. Район үзәгеннән нәкъ 12 сәгатьтә 10 минутта кузгалдык. Раслаучы билетым алдыгызда ята. Әлегечә бер сүзегездә шик уятмый. Шуннан соң чәйханәгә кирип 2 стакан чәй эчтем дә, район үзәгеннән чыгып, авылыбызга Шибәр күлгә юл тоттым. Ничек? Ничек булсын? Җәяү? Гаҗәп. Әнигә җәяү? Шулай, җәяү. Сез 6 елдан артыграк өегездә булмагансыз. Әйе. Без ачыкладык. Шибәр күлдә сезне бик нык көткәннәр. Ата-анагыз көткән. Йөргән кызыгыз да шунда икән. Ул ничек кенә көткәндер әле? Мин сездән үтенеп сорыйм. Бу бинада сез Фәүзиянең исемен телгә алмагыз. Көтүен көтәләр. Сез тотасыз да җәяү чыгып китәсез. Ачышка ялганмы, гражданин Гайсин? Туктагыз әле. Соң сезнең алай дип әйтергә дәлилегез юк. Бар, гражданин Гайсин, бар. Бар икән сез үзегездә бик яхшы беләсез. Иң яхшысы дөресен генә сөйләп бирегез дә. Соң аңлатыгыз әле миңа. Менә сезнеңчә дөрестлек нәрсәдә? Тыңлабыз алайса. Әйе, сез шәйханәдә 2 стакан чәй сыратып аласыз. Берсен ишеп тә бетермисез, ашыгасыз, як-ягызга каранасыз. Һәм һич шиксез, тәрәзәдән еракта түгел иясез Москвич торган абайлыйсыз. Тагын да ныграк ашыга башлыйсыз. Шәйханәдән чыккач, бераз сикләнеп торасыз да машинага утырасыз. Район үзәгеннән югары тизлектә чыгып китәсез. 4-нче километрда машинаны баганага бәрдерәсез. Менә андан соң инде сезнең сәфәр чыннан да җәяү дәвам итә.
Арттан милиция машинасын күргәч, әрәмәткә кирип качмакчы буласыз. Дөресе бер, һәм ул менә шушындый. Әйе, минем качарга маташуым дөрес. Соң бу гаебегезне тану дигән сүз түгелме әллә? Эш гаептә түгел лә. Ни дәсең? Юк. Сөйләп булмый, аңлыйсызмы? Сөйләп булмый. Соң 6 ел утырып чыккан кешене аңлагыз инде сез. Арттан бастырып милиция машинасы килә. Сизми калганмын, кирип китилгән. Ә калганнары таш ялган. Юкка кирләнәсез. Әйе, мин Москвичны күрдем. Янында бер кем дә юк, ишеге дә ярым ачык тора. Соң бит ул бераздан мине юлда куып та узды. Рульдә кем икәнлеген абайладыгызмы? Ир кеше иде. Бөкрәйеп утырган. Мин уйланып бара идем, җентекләп карамадым. Ә нигә туктатмадыгыз? Кул күтәрдегезме? Ашыга идем мин, аңлыйсызмы? Җәяү кайтып бара идем. Нигә? Сезнең өчен моның әһәмияте бармы? Сезне самолет белән кайтыр дип көтәләр. Поездларны белешәләр, елга портына каршы алырга баралар. Бер кем дә җәяү кайтыр дип уйламый. Шул җөмләдән мин дә... Юк, сөйләмәм дигән идем. Мин сезне тыңлыйм. Юк, сөйләп булмый, аңлыйсызмы? Сөйләп булмый. Кайсы яктан килеп уйласак та, сез бик ашыгырга тиеш идегез. Бик. Һәм сез ашыккансыз да. Ашыга идем. Җимерек Москвичны күргәч тә туктап тормадым. Сул канаты сытылган, фарлары батык иде. Сез шофер. Профессионал кызыксынуында туктатмадымы сезне? Әйттем шинде мин сезгә, мин ашыга идем. Җәяүме? Әйе, җәяү. Гражданин Гайсин, сез дөресен сөйләмисез. Дөрес. Мин чәйне ашык-пышык кына эчтем. Ә күзем тәрәзәдә иде, юлда. Урамга да чыгып чыктым. Таныш урамнар, арада күз күргән кешеләр дә бар иде шикелле. Әнә анда, шәйханәдә утырганда гына, мин үземнең ниһаять туган ягыма кайтып җитүемне, Чибәркүлгә бары тик 12 генә километр ара калганлыкны ныклап аңладым. Миңа туган авылыма кайтып кергә кирәк иде, аңлыйсызмы? Мин актыккы ныктыга бастым. Ул кайту. Һәр чактагыча да сөенечле һәм шатлыклы түгел икән ул. Менә көтәләр дидегез сез. Көткәннәрдер, ышанам. Көттерү җиңел түгел. Чөнки көттерү дә бүк төсле генә була алмый. Җилкәнмә, 2 срок салып кайтуның никадәр дә авыр икәнлеген анда, шәйханәдә утырганда, мин тагын бер тапкыр уйладым. Туган ягым, туган авылым Чибәркүлгә бары тик 12 генә чакрым ара калса да, уйларымның очына чыгарлык түгел иде. Сөйгән кызың дәртсенеп, өметләнеп көтсә дә, аның каршысына кайтып баш июне җиңел дип саныйсызмы сез? Әти, әни, мин китергән кайгы хәсрәттән вакытсыз бөкрәйгән җилкәләр, йокысыз төннәрендә мин истәгән җыерчыклар. Әти, әни күзенә ничек карарга? Җылмаергамы? Җыларгамы? Ашыга идем мин иптәш тикшерүче. Бик нык ашыга идем. Әнә шул сабырсыз ашыкканга күрә мин җәяү чыктым да. Үткән юлларымны күздән кичерергә, ә киләчәккә әзерләнергә кирәк иде миңа. Анда рәшәткә артында уйлаган уйлар бер төсле. Ә менә туган туфракка аяк баскач, уйлар кинәттән үзгәрә икән. Шәбәләнә, чуала. Кайтып ялгышам мәллә дип тойладым. Казанда яки Чаллыда калсам, яңа кешеләр, яңа төзелешләр, алар арасында берәү дә минем үткәннәремне белмәс иде. Димәк, берәү дә миңа кырын күзе белән карамас иде. Мин рәхәтрәк, тынычрак яшәр идем. Мин бит кайтыр юлга чыктым, аңлыйсызмы? Һәм минем үткән юлымны бик җиңел булган дип уйласагыз, сез бик нык ялгышасыз. Яхшы. Шушы вариант белән дә килештек ди. Машинаны кем алып киткән? Кем аны бәрдергән? Сезнең моңайда тирән җәрәхәт. Әйе, ансаны поездда булды. Кинәт-кинәт тормоз салдылар да өстән, югары киштәдән. Зур чемодан килеп төшеп, маңгайны җәрәхәтләде. Кырыгыз әле. Моны бит минем белән бергә кайтучы апа раслый ала. Кем ул? Мин аның кемлеген сорашмадым. Ул үзе дә әйтмәде. Төрмә гадәте, сөйләшмәгән кешедән көчләп әйттерү юк. Ә мин бит ул апага барсын да сөйләдем, барсын да. Әйе, минем утырып чыгуымны ишеткәч, ул үзе дә бик җентекләп сорашты. Әллә берәр якын кешесе утырамы икән дип тойладым.
Ниләр сөйләдегез инде сез аңа? Барсында. Мөгаен кирәк тә булмагандыр. Хыялларым матур, юлым туры иде шул минем. Фәүзиям турында, туган авылым турында сөйлисем генә килеп торды. Карагыз әле. Ул апа да бит безнең районга кайтты. Автобуста да күрдем мин аны. Шәйханәдә дә бар иде шикелле. Әйе, эзләп табыгыз ул апаны, ул әйтер. Беләсезме, ялан баш, урта яшьләрдә, колында зур сары чемодан, өстендә кара плащ. Автобуста да аның белән сөйләштегезме? Юк, әллә нинди апа ул, йомык, кайгылы. Ул апа да, башкалар да минем гаепсезлекне белә. Үтенеп сорыйм мин сездән. Эзләп табыгыз сез аларны, эзләп табыгыз. Кертегез. Күрше бүлмәдән Сәлимәне кертәләр. Бу сезме, апа? Менә рәхмәт. Минем нинди бәләгә таруымны ишеттегездәме? Поездда да бит, минем маңгайга чемодан килеп төшкәч, иң беренче булып сез миңа ярдәмгә ташландыгыз. Шулай бит? Рәхмәт, апа. Килүегезгә мең рәхмәт. Сез минем шәйханәдән чыгып китүемдә күрми калмагансыздыр, шулай бит? Әйе. Рәхмәт, апа. Туктагыз әле. Сез минем монда икәнлекне каян белдегез? Сезне чакыртып китерделәрме? Рәхмәт, апа. Килүегезгә мең рәхмәт. Гражданка Якупова, утырыгыз. Рәхмәт. Сез бу кешене таныйсызмы? Таныйм. Без бер поездда, бер купеда кайттык. Сез дә шуны раслыйсызмы? Әсфан Гайсин. Ничек инде расламыйча? Раслыйм, әлбәттә. Бер-берегезгә карата дошманлык, үчегү кебек нәрсәләр дә юкмы? Кызык та инде сез. Соң нинди дошманлык булсын инде шундый мәрхәмәтле апага? Рәхмәт, апа. Килүегезгә мең рәхмәт. Яхшы. Алайса, гражданка Якупова, тагын бер мәртәбә барысын да сөйләп бирегез. Әшәке кеше ул. Миңа поездда, купеда ук бәйләнә башлады. Ничек? Бүлдермәгез. Бәйләнә. Тәмам сагыз булды. Кул салырга заплана. Кашам, артымнан коридорга чыга. Бөгелмәгә кайтып җиткәч, бөтенләй затсызланды. Әйдәби, безне монда белүче юк дигән була. Гостиницага кирип кунабыз ди. Үтерепләр кыстый. Нишлисез, апа? Бу бит ялган, яла. Миңа намуслы хатынга шундый сүзләр әйтеп карады бу. Сөйләсәң чәчең үрә торыр. Хайыр. Ирләрне кем белмәй. Һәммәсе бер чыбыктан сөрелгән. Куллары озын, күңелләре кара, һәммәсе бер иш. Поезддан төшкәч тә артымнан калмый. Мин утырган автобуска кергән. Автобуста да гел бәйләнеп кайтты. Җитмәсә күзен тондырып шәйханәгә үк кергән. Ашан син ирләргә. Нишлисез сез, апа? Дәвам итегез. Соң сөйләгәне дә минем башны бетерергә җиткән иш. Шәйханәдә күз кыса бит ятсыз. Нишлисез сез, апа? Мин бит сезнең якка әйләнеп тә карамадым. Сөйләп бетерегез, Якупова. Чәй эчкәч, урамга чыктым. Ул мине сагалап тора иде. Әнә ди, машина әзер, хуҗасы күренмәй. Утырыйк та берәр авакка ышкыныйк ди. Бараммысың? Мин намуслы хатын, Аллам сакласын. Ирләр. Һәммәсе ояттан җәяүләп качкан. Шуннан бу, ашуыннан машинага утырды да, җил дә ешты. Артыгын белмим. Аннан соң бер-ике тапкыр кибеткә кирип чыктым. Кайтырга машина көтеп торганда гына яныма 2 милиция килеп басты. Шәйханәдә булдыңмы диләр? Булдым дидем. Күрдеңме диләр? Күрмәдем дип әйтә алмадым. Мин намуслы хатын. Тагын әйтәм, машинага утырып киткән кеше менә ул үзе. Хәзер ни әйтәсез, гражданин Гайсин? Сез кызык. Менә әкият. Сез мине сынарга телисезме? Әллә шаяртасызмы? Эшнең шаярудан узганын һаман да аңламадыгызмы? Ничек? Шушындый кара ялганны шулай чын итеп сөйләмәк кирәк, ничек? Мин ялганлыйм. Мин сине беренче кат күрдем. Моңа ярагызның сәбәбен кабатлагыз әле. Поездда. Менә шу шапаның чемоданы килеп төште югары киштәдән. Алдалай. Бу кешенең эше тулы мәкер, хәйлә.
Не әйтсәң дә, ир инде. Үтмәс пычак белән тунар идем мин аларны. Кәләше янына кайтып бара. Ә үзе миңа кул сала. Ирләр алар. Ярый, рәхмәт. Әлегә чыгып торыгыз. Яхшы. Я, инде хәзер ни әйтә аласыз? Әйе. Мында сүз артык. Мында... Мин бит бу апага барсын да сөйләдем. Нигә дип сөйләдем соң әле мин? Нигә дип ачылдым? Нигә дип якты хыялларымны ачып салдым соң әле? Менә бер катлы шүләр, тинтәк. Әйе, исемә төште. Ул һаман зарланды, һаман сукранды. Кешеләр явыз, кешеләр бер-берсен ашарга әзер торалар, туганнар мөртәт диде. Ә мин киресенчә аның кәефен күтәргә теләдем. Аның йөзе караңгылана барды. Соң мин бит туган авылым турында, Фәүзиям турында да әйттем ич мин аңар. Нигә сөйләдем? Соң нигә ачылдым? Нигә дип якты хыялларымны ачып салдым соң? Эх, белгән булсам, поездан сикереп төшеп, җәйгә йөгергән булыр идем. Гражданка Якупова кая һәм ни өчен юлга чыгу турында әйтмәдеме? Юк, мин сорашмадым. Соң һәр вакыт аның кәефен күтәргә тырышып кайттым. Соң чемоданы килеп төшкәч тә көлгән булды бит әле. Эх. Безнең уртак бурыч дөреслекне табу. Минем чемоданда Фәүзиядән килгән хатлар. Алар шахид була алмыймы? Соң бит күпедә башка кешеләр дә бар иде. Хәер, алары тагын ни сөйләмәс. Без барысын да ачыкларга тырышырбыз. Фәүзияне чакыртыгыз. Ул әйтер. Ул иртәдән бирле монда. Чик. Монда? Кабир исемле җегет тә монда, агроном Сыңгат Якупов та монда. Фәүзия белә икән. Демәк, әти әни дә белә дигән сүз. Кирәкмәс иде. Яман хәбәрне бик тиз җиткергәнсез. Ярамый иде. Аңлыйсызмы? Ничек түзәр алар? Алар сезнең белән күрешергә телиләр. Юк. Бу урында бер кем белән дә күрешергә теләмим. Ишетүләрен дә теләмәгән идем. Кайта алмыйм, азрак тоткарландым дип сездән хәбәр итүегезне үтенергә тора идем. Күрешмәй кала алмассыз. Юк. Әгәр дә гаепсезлегемне раслый алмасам, миңа бары тик бер генә юл кала. Җүләрләнмәгез. Минем күкрәктә янган утларны күрер кеше бар микән? Бәлки Фәүзияне генә күрергә телисездер. Нинди салкын, җан өшеткеч сорау бирәсез сез. Мин бит аның янына төгәл 3 ел кайттым, аңлыйсызмы? 3 ел. 3 ел зур ара. Мөгаен сезнең бер кемне дә сөеп караганыгыз юктыр. Салкындыр сезнең җаныгыз. Җаным салкын булса, мин сезне күрештергә тырышып йөрер идемме соң? Фәүзия. Асфан. Исәнме, Асфан? Кайтуың белән котларга ярыйдырмы? Ни әйтим соң сиңа, Фәүзия? Ни әйтим? Әтиләр ничек? Алар да ишеттеме? Әйтә алмадым, Асфан. Сүзләрен таба алмадым. Ни булды соң, җаным? Ничек итеп? Нинди сүзләр белән генә аңлатыйм соң сиңа, Фәүзия? Белмим. Исем ушым таралды. Башым эшләми. Белергә иде бит, Асфан. Фәүзия,
Бүтін мәшәқәт тағын сенің үскә төшә. Моннан торып үземне ничек аяп алыйм? Тик ышан. Юк, гаебем юк. Бүтін өмет синдә. Минем сүзләремнең бәһасе юк. Бар, Асфан, бар. Әти нишләр? Әни? Мин бит башта әллә арага шал килеп кушылдымы дип бик нык курыккан идем. Шал? Әйе. Әйе. Шал. Бар икән әле ул. Юлларыбыз мәңгегә айрылды дип мин юкка гына куанып йөргәнмен икән әле, Фәүзия. Мин бит аны бүген күргән кебек булдым. Кайда? Автобустан төшкәндә. Әйе. Ул минем кашан кайтырымны белеп тора. Тегендә аның дуслары бар. Әйе. Москвичта да. Ул куып узды бугай. Юк, син буларны сөйләмәгәнсеңдер бит. Юк. Мин сезләргә җиңгәндә гына теге шаһид хатын кирип зиһенемне таратты. Соң менә хәзер минем өскә күрсәтеп торганда кем ышаныр? Әллә күземә генә күренде микән дип тә уйлыйм. Бик нык уйла, Асфан, бик нык уйла. Әйе. Рульдә шал иде. Шал. Фәүзия. Хәзер, Асфан, тынычлан, үтенәм тынычлан. Менә. Я, Кәбир. Я. Исәнме, Әсфан абый? Бирә кил, Кәбир. Менә Кәбир дигән җегет мин булам инде. Менә. Әйе. Кәбир. Кәбир дә килгән икән. Фәүзия апа, ул теге сүзләрне әйтмәде. Урыны башка, Кәбир. Без бит мондый очрашуны күз алдына да китермәдек. Нишләдең син, Әсфан абый? Нишләттеләр сине? Кирәкми, кулым, кирәкми. Дөньяда төрле җаннар бар, Кәбир. Мин моны элгәрәк тә беләйдем. Әшәкеләр арасыннан мәңгегә чыгып кутылдым дип сөенгән идем. Юк икән. Башта ук туратлап китмәгәч, аяк һәр вакыт шалыш атлый икән ул. Дөрес түгел, Асфан. Дөрес атлый башласаңга сугып сындыралар икән әле аякны, Фәүзия. Шунда югаласы иде. Җир тишегенә кирип чумас иде. Беркем белмәсен иде сине. Урманнарга барып, бүрейләргә кушылып, улайсы иде. Асфан, тынычлан. Рәхмәт сиңа, Фәүзия. Оныт бүгеннән мине. Гомер кыска, бушка үтмәсен яшьлегең. Оныт. Син дә оныт, Кәбир дус. Атлар чаба. Яллар ялбыр. Шиялар туташ җизгенә. Бик сагынсаң, саргайсаң да, кайтып булмый икән тиз генә. Гражданин Гайсин, без сезне чыгара алмыйбыз. Бу район прокуроры белән килешенгән. Юк. Мондый сүзне Фәүзия алдында әйтәләрме соң? Сез Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Ояз Гыйләҗев әсәре буенча куелган «Әткәй җырлый да, җылый да» дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. 1984 елда магнитофон тасмасына язылган бу спектакльнең икенче өлеше бүген 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәмендә драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Ояз Гыйләҗевнең «Әткәй җырлый да, җылый да» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Режиссеры Гали Хусаинов, музыкаль бизәлешен композитор Фуат Әбүбәкеров эшләгән. Уенда катнашалар Фәүзия, Дамира Кузаева, Әсфан, Камил Вәлиев, Гайса бабай, Тайфур Кишубаев, Мәдәния әби, Роза Салихова, Шал Идрис Мәсхутов, Кәбир Рәис Кирамов, Сөнгать Илдар Гатауллин, Сәлимә Гөлүсә Җамалиева, Гөлйөзем Зөһрә Шәйхетдинова.
1984 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльне эфирга режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет, тавыш операторы Сәкинә Хәкимова әзерләгән. Сәхнә алдына чалгы күтәргән Гайса карт керә. Ак төенчек тоткан Мәдәния әби аны озата килә. Сен әйтәм, озак юанма. Я йөрәгең чыгып куяр. Сиңа әйтәм. Сен әйтмейші кімге әйттім? Ялгызым калдым исә, урын таба алмыйм үземә. Бер-бер кояш чыгышында, бер-без байышыларында. Кичә дә шак-шак кына көтеп алдым. Сынды сабыр канатларым. Ne dedin? Düz karşı, düz şıga, sınma, şatnamada sizdirme birük. Dağın azgına ızata var indi. Фәүзия кызымны да озатасым бар. Озатасың да озатасың. Бер дә чыдар күп тоймыйм үземне. Йөрәгем шартлап уртала ярылыр төсле. Түз син, түз, карчык. Милицияда тикшерүче бүлмәсе. Кирге ярыйдымы? Сыңат. Көткән кешегә мин идемме? Бар мәшәкатьләрне онтасы иде. Синең янда гына каласы иде. Эш хезмәтеңнән беренче мәртәбә зарландың. Нинди шишелмәс тиңгә юлыктым бит мин дустым. Нинди яңалыклар бар, Гөлйөзем? Әсфанның юлдашларын эзлибез. Уйлама, ансат түгел. Ашхана янда булганнардан сорап алабыз. Иң кирәк чакта кешеләр ифрат ваемсыз була беләләр бит Сыңгат. Менә машинаның тик торганында күргәннәр. Кузгалып киткәндә күпләр күргәннәр. Рульдә кем утырганына берсе дә игътибар итмәгән. Берсе дә. Димәк, эш тагын сузыла. Фәүзия килдеме? Ул килми каламысың? Хәзер килеп җитә. Син? Мин сөенче алырмын дип алгарак ашыктым. Гөлйөзем. Син теләсәң мин бу эштән баш тартам Сыңгат. Туктале. Нигә алай дидең? Эш сузыла. Нигә минем өчен истәмә борчылырга сиңа? Син Асфан гаепледер дип уйлыйсыңмы? Алай дип уйламыйм Сыңгат. Тик бит фактлар. Бу эшнең ахырына син. Нәкъ син генә чыгарга тиеш тә, Гөлйөзем. Ни өчен Асфан белән Фәүзия мәхәббәтегә сыра узарга тиеш? Җиңел мәхәббәт буламыни? Сөю. Үстеңә өстәмә җаваплык талу бит ул. Бу эшнең ахырына син. Нәкъ син генә чыгарга тиеш тә, Гөлйөзем. Иң төп гаепле ташлаучы минем апам. Әгәр дә Асфанның эше ачылса, апамның да кемлеге беленәчәк. Апамның кемлеге белү синең өчен дә бик кирәк. Нигә? Мин алдагы тормышымны синнән башка күз алдына китерә алмыйм, Гөлйөзем. Бирүк бирешме? Сынатма. Фәүзия килгән. Керсен. Яхшы.
Исәнмесез, Гөлйөзем Маннаповна? Саумысыз? Фәүзия, Иә. Гөлйөзем эшне ахырга чалып барачак. Рәхмәт. Фәүзия, Аңлашылды. Сөенче алырга иртәрәк икән әле. әй, Түзем булыйк, Сыңгат, түзем булыйк. Мин Асфанның керсез булуына ышанам. мин дә. Әгәр дә шуңа Гөлйөзем дә шыналса, Асфанның гаепсез икәнлегенә ышанасыңмы, дустым? Ышанам. Рәхмәт, кадерлем. Бу сүзне әйтергә җиңел булмаганлыгына да ышанам. Бәлки әйтергә ярамагандыр да, бәлки мине генә юатырга да телисездер. Алай да рәхмәт. Күз яшы гел буйсынып тормый, сытылыга килеп чыга. Гайс, син монда. Бер генә минут, хәзер. Хәзер. Гөлйөзем, зинһар, ашыктыр. Син апаң белән сөйләшеп кара әле, Сыңгат. Апаң белән. Яхшы. Мин әзер. Рәхмәт сезгә, Гөлйөзем. Фәүзия. Тагын килдеңме, кадерлем? Ни хәлләр дип сорарга куркам. Мәдәния әби белән Гайса бабай икәүләп сәлам әйтеп калдылар, Асфан. Әлегә бик сихәтләр. Рәхмәт. Асфан, менә сиңа эш пешмаклар. Үзем пешердем. Рәхмәт, Фәүзия, рәхмәт. Менә монсы каклаган каз Кәбирнең әнкәсе җибәрде. Монда яркалы бәрәңге, каймаклы сөт, май. Кая шул кадәр. Асфан, бер оша яме, оша. Мәдәния әби ошасын дип үзгәләнеп әйтеп калды. Тагын шулай дидеме? Әллә син мине гадәтеңчә юатырга гына телисең? Юк, Асфан. Авылда бер кем дә синең гаепле булуыңа ышанмый. Бер кем дә. Һәммәбез дә түземсезлек белән тикшерү беткәнне көтәбез. Фәүзия, әйдә без ул хакта сөйләшмик. Кинәнә сөйлим, дустым. Бөтен авыл җылы караш белән син кайтканны көтә. Авыл турында ишетәсе дә, хәтта сөйләшәсе дә килмәй. Монысын синең рәнҗегән күңелең генә әйтә, Асфан. Фәүзия, менә без синең белән күпме хатлар алыштык. Һәммәсен дә хәтеремдә саклыйм. Очрашкач ниләр сөйләшмәдек. Бергәләп туган як җырларын җырладык. Киләчәккә юллар сыздык. Ул бәхетле минутлар күңелдә җуелмас хатирә булып кына калдылар. Күп макыллы сүзләр әйттең, куандырдың, мине кеше иттең. Тагын бер генә акыллы киңәшеңне нигә жәлләдең, нигә ансын кызгандың? Синең бер сүзең җитә иде, ымың, ишарәң. Фәүзия, кайтмаган булсамчы мин монда. Аз милдә шәһәрләр, яңа төзешләр, йөзләр, меңнәр көн саен күчеп тора. Анда һәркемнең үз язмышы. Кайтмаган булсамчы. Син алай ашыкма, Асфан. Ашыкма. Авырлык килгәндә кискенлектән саклан. Юк. Кискен түгел, Фәүзия, кискен түгел. Һәр чак уйда мин, көнне төнгә уй белән таштырам. Уйларымның очы-кыры юк. Әле дә соң түгел. Ишетәсеңме, Фәүзия? Ничек? Моннан чыгып китү берни түгел. Асфан, хуш, качтың ди. Фәүзия, син риза булсаң мин әзер. Син генә шәмдә булсаң, берәү дә миңа шикләнеп карамас. Минем гаепсезлегем ачылыр. Фәүзия. Авыр. Күзләремне күтәреп карый алмыйм. Күз ял итәр өчен нур бәйләм булып бер син калдың. Бер кемне күрәсе килми. Мине күрергә дә бик атлыгып тормыйлар дип ышанам. Әти-әнигә дә моннан ераккарак китсәм җиңелрәк булыр. Соң аларга да нигә күз киеге? Китик, Фәүзия, китик. Китик дисең икән. Китик, Асфан. Кит. Юк, Асфан. Юк. Әти-әниең. Авыл. Анда минем укучыларым, Асфан. Арадан берсе Кәбир. Мин аларны 10-га кадәр җиткерергә телим. Киләчәктә кем булуларын күрәсем килә. Ни өчен алга барганымны беләсем килә минем, Асфан. Мин һаман тәҗрибә өчен кирәкме сиңа? Мин синең һәм башкаларның шулай уйлавыннан бик куркам. Мин сине яратам, Асфан.
Üzülüp süyem. Тик бит минем тормышым сиңа мөхәббәтем белән генә шикләнмәгән. Фәүзия. Әкиятләрдәге сөт казаны булсын иде. Шумасы иде дә, башка кеше булып чыгасы иде. Язмышыбызга үзебез хуҗа булыйк, Асфан. Тагын бер ялачы хатын килеп чыгарды. Каян килем икән кешегә шул кадәр явызлык, каян? Бит ул хатын безнең агрономыбыз Сыңгатның бер туган апасы булып чыкты. Тукта. Кайда ул хәзер? Ничек инде кайда? Шибәркүлдә? Тукта инде, син нәрсә, безнең авылдамы? Соң кайта калсам, муеным борып ыргытамыш мин аның, тереләй утка тыгам. Син башта кайт әле, Асфан. Аман сыныйсыңмы? Мин синең белән гомер юлын кичәсе кеше. Алда ниләр булмас. Без барасы юлларга берәү дә чәчәк сибеп куймаган. Шафкатле бул, Асфан. Кинәт аңгырайдым. Кешеләрне аңламыйм. Кешеләр сине аңлый. Гаепсез диләр. Аңлагач тикшерүче янына нигә мин йөрим? Нигә мин монда? Соң нигә ышанмыйлар? Мин ышанам, Асфан. Үтенәм, ялварам, бер ялгыш уйларга баш бирмә. Дөрестлек, хаклык юл ярмый калмый ул, Асфан. Гайса йорты. Кичә дә шәеңне юнәп эчмәгәнсең. Кем бик каты кыздыра? Башыңа һава сукмасын. Ярар. Шәеңә карлыган яфрагы да йөздердем. Ярар. Бик тырышып, талчыгып китмә тагын. Ял итә генә чап. Ярар. Син әйтәм, нәрсә син тартай төсле ярар дип торасың? Туктале. Бу кыймага тагын кем кагылды икән? Кичтән генә рәшәткәләрнең һәммәсен барлап, какшаганнарын кадаклап чыккан идем бит. Ай Аллам. Белмим шул. Бүген иртәрәк кайтсам, капканы да күтәртеп куям. Монча утының да азайган. Нигә? Урамнан гына төшмисең. Аннан бит турырак. Кайдан туры, кайдан кыйык икән кем белсен. Ниләр булды икән безгә? Кем каргады икән? Кемгә зыяныбыз тиде икән? Мин бер генә нәрсәне беләм. Безгә чыдам булырга, түзәргә кирәк, түзәргә. Малай гаепсез. Мин шулай дип уйлыйм. Ул кадәр үк ахмак түгел ул, сабагын укыган. Монда нидер бар. Ике кабартма тыккан идем. Тиешектә дибем мин. Кара әле. Син әйтәм. Әллә соң янына үзең барып кайтасыңмы? Фәүзия кызыма ияреп китмәк булам. Әллә нигә күңелемнең, уйларымның ныклыгы юк. Күрәм. Икеләнәсең син. Дәшмә, карчык. Шыдам бул. Түз. Булыр микән безнең дә урамнарны иңләп йөрер көнебез. Geyik
Қора! Көзіңні нығырақ аш. Нығырақ қора. Неге сен татасың да шушы йорт янын алып келесің? Ғайша бабай, жиде бала өстірген ата. Сен бет ол өстіргеннің бірсінде өстірмеген. Суғыш ветераны. Күшке атлап бара. Башы елген. Аның яшына жете алсам әлі мен. Мәдәни әби, ғөмірі бойы яғы көрмеген ана. Сен бет ол ішләгеннің ширігін дәшләмеген. Сабырғына тыныш қартлы күтіп тұрған кіші. Менің нужам артынан еріп қартаймаған әлі. Сан сен әлі Ғайша бабайны шыннан да пішен шапарға бара деп білесің ме? Шапмай ол, шапмай. Әрем арасына кіреді ешірініп ята. Әбейді, аның пішен шапарға бармаған біле. Біле, Сәлима апам. Неге сен меннен халің нешік деп сұрамайсың? Менің өз халім хал. Тоқтар, нештедің сен? Шиберкул ауылына, шушы негізге ненде қойға кетіруің аңлайсың ма? Тігі, шома жігітін айтасың ма? Әйе. Қояш көк, балқып қайтып келейді ме? Ішнақ шулай болды. Мен көрсеткенше арттырмадым да кеметмәді білі. Ялған нейсің апам? Яланып шақырып қайтардың да, аяғымнан ел тузанып түшмәс бұрын меңа жекірінесің ме? Көрішкеннен бірлі дөмірініп тұрасың. Шитлеріні жәллеген бұла. Мәне мен қазір барсын аңлайым. Аңласаң, қышқырмасыйдың. 5 тапқыр ирге шықтың. Не үшін ирде тұра алмауың да сәбебі ашық. Бір орында төплен алмауың да сәбебі белгілі. Сен ояқ басқан жерге өлер өсмей. Өлер, мұр алып келесің сен. Ояңа бәле оралы бері, қоза қойғы. Шекірінме. Өкінерсің. Мен 5 елге шықмаған. Язғалып тұрдың іш? Мен бір елге 5 тапқыр шықтым. Тіліңіз айтма. Әсванға келгенде, нақ мен көрсеткенше болды. Апама, намыслы қатынға қол салып азапланды. Туған ауылы, ата-анасы, алмадай қыз күтіп тұрғанда, сені еше қараған дейу. Ерлерге шаныш yok. Сен бір қатлы дурак екенсің. Әсфанны отырттылар. Фәузия, сеңа қалды. Илен, тұрмаш қырып жібер. Шәфқатлі көріне ол. Шәфқатлілер арасында яшап бұла. Мен де сізнің яңға сыйынарман. Ауылыңыз матур, халық сабыр қынақшыл. Қалған әмеллеріңнен соң, кетірген қойы хәсіретлеріңнен соң мұнда қолалар едің ме? Сеңа ненде бәлі кетірдім. Бір тамағымны көпсінесің мәлі. Yok, қолалмайсың. Яңғыр яуа, суы сіңе. Башқа бар орыным yok. Соңғы мүтім сен. Шәншіліп кетселер де мұнда қалым. Сың нәрсе болдасың сен апам. Сабырғына, тыйнақына бір қыз едің, шибәр едің. Бір индалайса. Қатырлейсің ме? Бала шақта біргелеп, ғарап әкиетлері оқитырған едік. Аузын пешетлеген кувшынға салып, яуыз ғифритні диңгізге ырғыталар. 100 ел күлмірі бұл диңгіз тұтқандығында. Әм құтқарушыма бек көбетіп ақша берілдім деп адарына. Құтқармайлар ғифритні. Тағын 100 ел ятқаш, әгер бір әрсі құтқарса, мен аңа жер хазинесін ашар едім дей. Юқ! Тағын 1000 ел ғазап шеккеш, әгер бір әрсі мені құтқарса, мен ана ұтырар едім дей. Һәм не бола? Ғифритні диңгіз түбіннен балықшы қарт тартып шығара. Диңгізі тұзлы болғандар, әкиетінің тұзын көрмейм. 1000 ел ғазап шектің. 1000 ел. Бірірсінен рахим шафқат көрдің ме? Әйтік міне сеннен. Асфанның ғайебі yok. Сен яуыздың арқасынан ғайалай ағасың. Оның қияш кебік балқып қайтуы шамаған сен яуызға. Әхәзір мә тұт. Нәрсе ол? Юлың ақша. Самолет білен кетесің ме, пойыз білен ме, тілесің ме, тияр ұзатам, тек кеткені. Зинхар кей. Кімні қуасысың бұлай сыңғат? Башы бізге түшкен бәлі қазаны қоя Фәузия. Ней зарарым тигендір ама? Апа, әліге зарар жағын қалдырып тұрайық. Тек сізге мұннан кетерге ярамай. Апа, менім қонағым. Ғынақ шымығына қаршаны мен шақырып қайтардым. Мұнда менім ғымыр кешесім бар.
Ул асманга яла яккан. Алдашқанмы? Әйе. Кәбир, син нишесең? Бәлки шулайдыр да. Тик Әсфан құтылып шығып, Шибәркүлгә кайтканчы апам монда калырга тиеш. Закон буенча апага бәлки җәза тиештер Сөнгать. Ләкин минем өчен бу хәлләргә Асфанның мөнәсәбәте мөһим. Күңелендә үч ачысы калмасын аның. Кызым балам. Мәдәният. Күрештирделәр. Бүтән ризыкларны алып калды. Тамагына бик әйфәт ашый. Бер дә ябыкмаган. Бик күп итеп сәлам әйтеп калды. Тагын озак торырмы? Юк, Мәдәният, озакламас. Шулай бит Кәбир. Озак тормый Мәдәният. Мин дә шулай уйлыйм. Ишет апа, күр. Мәдәният. Менә тормыш ничек бит ул. Тагын бер адашкан күңел безнең арага килеп кушылды. Кемне әйтәсең син? Кызым балам? Сәлимә апаны әйтәм, Мәдәният, Сөнгатның апасын. Безнең авылга төпләнергә үк уйлап кайткан икән. Ничек? Ходаем, Мәүлә, шул тасматы, шул ялашы, яла ягучы. Газиз баламның башын ашаган бәндә безнең урамнарда йөрергә исәплиме? Бабам касыган кыйының суын эчәргә ният итәме? Әгәр шундый шартларга риза булып кала икән, димәк, Сәлимә апаның үзенең үткәннәре дә бик үк татлыдан булмагандыр, Мәдәният. Калсын, күрсен, яшәсен, уйлансын. Менә, үзең күр, үзең ишет. Туганы капканны ил кага. Борчылмагыз, Мәдәният. Китә ул, озата. Бик дөресең, атамый. Китмей ул, чөнки китә алмый ул. Шулай бит, Сәлимә апа. Соң Ходаем, ярт авылны сугыштырып, яртысын төрмәгә тыгачак бит ул, кызым. Китмә дип, шын күңелеңнән әйтәсеңме, Фәүзия? Шын күңелемнән әйтәм, Сәлимә апа. Мин сезнең кешеләр арасындагы шын мөнәсәбәтне күрүегезне, шуны аңлавыгызны телим. Дөнья булай да аяусыз, булай да хәтәр. Хәзер һәрберебезгә бит тонналаган шартлаткыч матдә әзерләп куелган. Бүтән дөнья кешеләренең генә түгел, менә безнең дә гап-гади кешеләрнең дә бер-беребезгә үзара мөнәсәбәте әһәмиятле. Кемнәр без? Кая барабыз? Нәрсә телибез? Менә сез, Сәлимә апа, кеше. Кеше буларак үз бурычыгызны үтисезме сез? Мин сезне гаепләп сорамыйм. Зинһар, ачуланмагыз. Минем беләсем килә. Кешене куып җибәрү ансат ул Сөнгать. Нигә соң безгә ансат юл сайларга? Кызым, бала. Ярый, Мәдәният, бетте. Тынычлан, ярый, бетте. Гайса бабай тагын пишәндәдер инде. Шунда инде, кызым, шунда. Улым, Кәбир, барчы, бабаң хәлен белеп кайтчы. Кем бик каты кыздыра, хәле бетеп җыгылып ятмасын. Фәүзия апа да кайтып җитте дигән. Хәзер Мәдәният, хәзер мин тизен. Китәм. Да ну вас к черту. Җыен җүләр җыелган. Китәм. Үз теләгем белән китәм. Бел, китәм. Апа! Китсен. Китсен. Тимә аңа, Сөнгать. Кеше күңеле бер уянмый калмый ул. Март азагында кар астына ут керә. Керми калмый, Сөнгать. Елга буе милиция киеме киеп алган шалтыры. Гайса бабай, Гайса бабай. Гайса бабай. Эй, малай! Ни бар, абый? Син шушы авылныкымы? Син, абый, үзең безнең районныкымы? Ерактан дисәң дә ярый, якыннан дисәң дә дөрес. Әйе, мин шушы Шибәркүлдән. Авылыгызның агрономын беләсеңме?
Сен бото минемме? Білем, минем дос биту. Шулаймыни. Алай булгач, яңарак кына кунакка кайткан апаны да беләсеңдер инде. Юк, анысын белмим. Белергә дә теләмим. Ни өчен? Ялашул, ялганчы. Тукта. Белмәгәч ничек алай ялашы дип атыйсың, Анысын бөтен авыл белә, бөтен авыл сөйли. Әсфан абыны төрмәгә шул утыртты да инде. Имеш машина урлап качкан дип өстеннән күрсәтке. Шулай ук булганмыни. Үзе милиция, үзе шуны да белми. Так. Авылданы куалар иданы. Фәүзи апагын аралап калды. Аралап калды дисең инде алайса. Ярый, энем, әлегә хуш. Гайса бабай! Нигә кычкырасың? Гайса бабай, син монда бер кешене күрдеңме? Беркемне дә күрмәдем. Гайса бабай, әни бар ул, әни. Ул безнең район милициясе түгел, Гайса бабай. Туктале, улым. Гайса бабай, монда торабак килә. Әйдә качып торабыз. Әйдә инде ничексез тизрәк инде Гайса бабай. Гайса бабай белән Кәбир яшеренәләр. Шал керә. Юлдан ашыгып килүче Сәлимәне көтеп ала. Нишләдем мин? Нишләдем? Катың алынмасы, Сәлимә. Мин җәйләнем монда. Синмесең бу? Мин Сәлимә, мин. Каян килеп чыктың син, иблис? Туктале, нишләп алай сөйләшәсең? Миннән сиңа ни кирәк? Аңлашасың килә. Аңлашасың килә. Синеңме? Син бит аңлатырга гына яратасың. Безнең арада нинди аңлашу калды икән? Белмим. Мин дә шулай уйлаган идем. Онытып та бетергән идем инде мин сине. Тагын нигә зәрлеклисең? Канымны эчеп туймадыңмы, аждаһа? Юк, мин зәрлекләмим, Сәлимә. Мин арага көтмәгәндә килеп кердем. Очраклы рәвештә. Алайса, очраклы гына үтеп тә кит инде. Күңел шушы якларга тарта. Китеп югалып торам да, җәен тагын әйләнеп кайтам. Убардыр син, җәндер. Нинди киемгә төрөнгән бит. Мин Әсфан кайтасын белә идем. Көтә идем. Ашрашасым килә. Безнең әле исап-хисап бетмәгән. Син минем Москвичка утырып киткәнне күрдең? Күрмәдем. Күрдең, Сәлимә, күрдең. Шулай да сатмадың мине, коткардың. Юк, алай гына түгел. Минем җан, кан дошманымны утыртып куйдың. Шуның өчен рәхмәт әйтергә тиештер мин сиңа. Кит кансыз. Менә мондый, Сәлимә, миңа ошый. Үлгән җан. Яратып сиңа кияүгә чыктым. Беренче тапкыр утыргач атна буе төрмә капкасын сакладым. Юк акчамны бар итеп сиңа ашарга ташыдым. Срок биргәч 2 смен эшләдем. Тамагың аш булмасын дип посылканы өзмәдем. Котылып чыккач, син эшемнең чигә булмады. 2 атнадан тагын сине эләктерделәр. Бу юлы да ялгыш утырттылар дип ышандым. 3нче мәртәбә тотылгач кына караклыкның синең кәсебеңә әйләнгәнен күрдем. Шәһәрдән шәһәргә синең арттан йөреп йөрдем. Туганнар белән ара өзелде. Тора бара, тугры этеңә әйләндем. Урлаганыңны яшермәгән өчен мине кыйнап ташладың, түздем, чыдадым. Анда да мине кешегә санамадың. Һәр бәхетле кешедә үчем, ачуым бар иде минем. Чөнки син минем җанымны суырып алдың. Хәзер нигә каршыма чыгасың? Нигә елмаясың? Чөнки син минем дошманнарымны, Әсфанга Фаузияны җиңдең. Синең өчен мәллә. Үзем әшәке хәзер. Үзем. Миңа барыбер.
Нәтиже кыйма. Сан, ул җегетнең ни гаебе бар иде? Карак булган, төрмәдә утырган. Хәзер балкып өенә, сөйгәне янына кайтып бара. Сөйләп сүзе бетми, телендә ул гына. Минме? Сине көтмәгән. Минме сиңа хатлар язмаган. Минме сине сагынмаган. Нигә син шулай кайтмадың? Нигә сагынмадың мине? Хәзер үзең шикелле кансыз бәндәгә әйләнгәч, мин кирәкме син явызга? Молодец. Молодец син, Сәлимә. Сүзләрен тыңлап үлә яздым. Бөтен гомерем, бушка үткән яшьлегем күз алдыма килеп басты. Аңа бит син сәбәпче. Син генә. Синең белән яшәргә була хәзер. Бер кулыңны, бергә китәбез. Учалынды, рәхмәт. Ялашы кирәкме сиңа? Ялганчы кирәк булдымы? Синнән дә учалам дип, мин бит сиңа яхшылык эшләгәнмен. Кая бараламсың мин синең белән? Юк инде. Көтмә. Кая барасың? Милициягә. Җегетне чыгарып, сине утыртып куячаклар. Фәүзия ирек бирмәс. Менә кемгә таянасың икән син? Син дә беләсең икән аны. Таянам. Карана, мин барын онытма. Акылыңа кил. Шәшең шаларган, күзеңнең нуры качкан. Мине сатыга соң инде. Йөрмә сак бул. Күзеңне чыгып чыгарырмын. Үземнән алда. Һәр чак пычак йөри. Туктаямыз! Фашистлар каптырга йөргән разведчик бабаң кулыннан алай тиз генә чыкына алмассың. Яш разведчик та монда нишләп бар? Карагыз әле, бабай, мин район милиция бүлегеннән. Җибәрмәгез, кошмасын. Туктагыз. Бәхтияр җизди. Ул күптән бәхтияр түгел инде. Туктагыз әле. Нигә туктагыз аны? Бит шал. Шал? Фәүзияне яралау шалмы? Сыңга туганым. Әсфанның гаебе юк. Машина урлап качкан кеше дә ул. Минем җанымны ашаган кеше дә ул. Гайса бабай йорты. Ой, Алла, кайгынам. Кем кайырды икән бу кыймара шәккәсе? Кайгырма, карчык. Мин кайырып куйдым аны. Хәерлегә булсын инде берүк, хәерлегә. Авыз тутырып әйтә аласың. Һәммәсе хәерлегә булачак. Күңелем һаман ышанмый сиңа әйтәм. Утырып тор карчык, күңелең ялыйсын, ышаныр. Ата йорты бусагасына кайтып җиткәч ниләр булып бетте бит. Бетте инде, бетте. Явыз шал хәзер кулга алынды. Бар әле, сиңа әйтәм. Чыкмаслык итеп яптылар микән? Фәүзия кызыма ныгытып карап кайт дип әйтә алмаганмын. Гуват кабахат. Милиция киемен кибергән бит, пычрак жан. Фәүзия кызыма рәхмәт. Улыбызны шул явыздан тартып алды. Кара әле сиңа әйтәм. Әллә нигә аягым туңып тора? Туйда дип җылтырсың карчык. Туй дип авызың ачылды инде әллә. Агроном Сөнгать әйтеп торды. Ике туйны бергә уздырабыз ди. Ой, Алла, кайгынам. Бер эшем каралмаган. Утыр диләр сиңа. Тотынды инде. Кара әле. Сөнгать димәктән син аның апасын күрмәдеңме? Милициягә чакыртып, бек каты кисәткәннәр үзен. Шалны тотарга булышканы өчен генә жәлләп калдырганнар. Фәүзия дә бик нык үтенеп калдыруларын сораган.
Ярай. Әйдә, иректә яшәсен. Яши, уйлый, ипкә килмәсме? Фәүзия кызым әйтә, ипкә киләчәк ди. Син әйтәм. Фәүзия безгә әти, әни дияр микән инде? Шундый көнне яшь түгеп утырма инде. Шулай да син әйтәм. Сиңа әйтәм, син әйтмичә кемгә әйтәм? Яшь чаклар. Кайттылар, Гайса бабай. Ходаем, кайттылар дим, син әйтәм? Кайттылар. Тукта, кабатлап әйт. Кайттылар дим, Гайса бабай, кара. Халык! Сыңғат абының машинасын халық урап алды. Анда! Ойладым да мында ғана жүгірдім. Молодец. Мә улым, сүйіншіге. Керек дейінді Гайса бабай, рахмет. Қаралы, сен әйтәм, сұралы. Әсфан ұлыбызда шунда мекен? Шунда. Ақ күлмәк киген. Фәузия апа да шунда, Сыңғат абының кәләші де шунда. Ой, Аллам. Қаршық, сиңа не болды? Йөрәгем үзіліп түштіміз, сен әйтәм. Ай, Алла. Хәлің кеткендір. Әйдә, алайса, біраз ятып тұр. Ақ күлмәк киген дейміз, сен әйтәм. Ақ күлмәгі дә бар екен. Шибәр күлгә аппақ күлмәк киіп қайтырлық болғаш, көңілі сафланған инде аның, сен әйтәм. Менә бітмәс қуаныш. Гайса бабай! Асфан аби мені көріп алды да. Не хәл? Шибәр күлнің шибәр жігіті Кәбир деген бұлы. Халық! Тігіннен де мұннан да шығалар. Фәузия апаға рәхмәт әйтәләр. Асфан абыны құшақлылар. Ойладым да мұндағына жүгірдім. Гайса бабай, врачны шақырып мінем мәлі? Рахмат улам, кирәкмәй. Хәзер инде аңа бер нәйдә кирәкмәй. Соң инде. Әллә. Әйе, улам. Мәдәния әбиең вафат. Улын да күрә алмады. Яшь чаклар. Әйләнеп кайтмас чаклар. Гайса бабай. Олар кайтып та җитәләр, Гайса бабай. Улам, ызагырак уз шу шараны, улым. Авылыңның урамнары яқты, киң икәнен күреп, кинәнеп кал. Үзеңне ниндей хәсрәт көтеп торганын тагын аз гына булса да белмәй тор. Улым, балам. Әтей. Саумы, улым. Без кайтып җиттек, Гайса бабай. Әтей деген, Фәузия. Біз кайтып җиттек, әтей. Әтей, әби қоясың? Ял итәргә яткан иде. Әтей, гомеремне яңадан башларга мөмкинлек булсын иде. Синең бу чәчләрең иртә агармас иде, әтей. Гомернең калган дилеше матур улсын, Асфан. Дөрес, шулай. Әйдәгез, әни янына керәбез. Әйдәгез.
Балам! Әтей, неге жылайсың, әтей? Жылама. Әллә неге жылайсам келіп кетті. Сез Әлмәт татар драма театрының Тукай бүләге лауреаты драматург Аяз Гыйлаҗев драмасы буенча куелган «Әткәй җырлый да, җылый да» дигән спектаклен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Гали Хөсәенов. Режиссер ассистенты Дамира Кузаева. Композитор Фуат Әбубакиров. Рольләрне башкардылар: Фәүзия Дамира Кузаева, Әсфан Камил Вәлиев, Гайса бабай Тайфур Кешубаев, Мәдәния әби Роза Салихова, Шал Идрис Мәсхутов, Кәбир Рәис Кирамов, Сөнгать Илдар Гатауллин, Сәлимә Гөлүсә Җамалиева, Гөлйөзем Зөһрә Шәйхетдинова. Әдәби-драматик тапшыруыбыз тәмам. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.